Сәлем достар, бұл топ 5 тапшыруы. Бүгін мен сізні һәр татар кішісі үшін файдалы һәм қызықлы болған топ 5 әсәр белән таныштырачакмын. Киттек! Кайым Насыри Абугалисина. Абугалисина реаль шәхес. Ул көнчыгышның танылган галиме, медицина өлкәсендә белгеч. Кайым Насыри аны хыялы җирлеккә күчерә һәм акылның, белемнең көчен раслый. Бу әсәр өчен татар фантастикасы булуы аны тагын да мавыктыргыч итә. Автор бөтен дөньяның мәшәкатьләреннән аерылып, онытылып, күңелең белән өйрәнгәндә генә гыйлемнең тирән серләренә төшенергә мөмкин дип әйтергә тели. Мөхәммәд Мәхдиев без 41-нче ел балалары. Повесть Бөек Ватан сугышы чорында булган кырыс вакыйгалар, ачлык, авыр шартларда училищеда укыган балаларның көндәлек тормышы турында җылы юмор белән язылган психологик әсәр. Гомәр Баширов туган ягым яшел бишек. Бу әсәр халкыбызның электән үк сакланып килгән гореф-гадәтләре, йолалары, рухи хәндизинәсе белән таныштыра һәм аларга карата хөрмәт, ихтирам уята. Автор өчен туган як ул халкыбызның тарихы, хәтере, йолалары, гореф-гадәтләре. Габдулла Тукай исемдә калганнар. Бөек шагыйрьнең ятим балачагы турында бу автобиографик әсәр. Аның башта 4 айда әтисез, аннары әнисез, аннары кулдан кулга, авылдан авылга йөрүе турында. Кызганыч һәм мавыктыргыч вакыйгаларга ияреп, сез Тукай яшәгән чорга кайтачаксыз. Гадел Кутуй Рөстәм маҗаралары. Дошманга каршы фронтка сугышка китәр өчен 13 яшьлек малай нишләргә тиеш? Китап менә шундый Рөстәм маҗаралары турында. Дуслар, китапларны күбрәк укыгыз, аеруча татар әсәрләрен. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Пока-пока.